Исәммесез ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студиядә Сәрия Хәбибуллина, без башлыйбыз. Килде ул көн. Дүшәмбедән Татарстан халкы кабат чикләү шартларында яши башлаячак. Пәнҗешәмбе көнне хөкүмәт карары кабул ителде. Коронавирустан прививка ясатмаган яки аның белән соңгы 6 ай эчендә авырмаган 65 яшьтән өлкән кешеләр өйдә торырга тиеш. Азык-төлек, дарулар алу кебек иң мөһим эш белән генә чыгарга ярый. Моннан тыш прививкасы булмаган барлык кешеләргә зур сәүдә үзәкләренә һәм кайбер башка мәдәният, спорт чараларына керү тыела. Һәр очракның үз шарты бар. Без әле узган тапшыруда ук сөйләгән идек. Кешенең саклану чараларына, вакцинага карата битарафлыгы безне шушы чикләүләргә китереп җиткерде. Без бу атна дәвамында нәрсә күрдек соң? Беренчедән, авыручылар саны бик тиз арта. Хәзер республикадагы госпитальләрдә 5500 урын бар. Резервны исәпкә алмаганда алар тулган. Икенчедән, үлүчеләр буенча статистика кисәк артты. Без бу атнаның 5 көнендә коронавирус диагнозы куелган 31 кешене югалттык. Бу оператив штаб мәгълүматы. Атна әле тәмамланмаганда, диагнозы ковид булмаган, үпкәсе ялкынсынган, яисә дәваланып котылдым дигәч кенә йөрәге чыдамаган кешеләр күпме? Россиянең оператив штабы көн саен үлүчеләр саны буенча мәгълүматны рекордлар белән яңартып торды. Көн саен илдә 900-дән артык кеше ковидтан үлә. Кичә Татьяна Голикова быелның августында илдә үлем китеп узган елга август белән чагыштырганда 32%-ка артты дип белдерде. Һәм бу артымның 81% коронавируска туры килә. Безне хәзер прививка гына саклый ала. Вакцина ясаткан кешеләр госпитальгә эләкми, эләксә дә исән кала ди табиблар. Бу уңайдан Кукмара районы баш табибының халыкка мөрәҗәгатен тыңлыйк. Не доверяйте всяким прозападным агитаторам. Верьте нам, когда мы говорим, что российская вакцина самая надежная и эффективная из них. Я, как главный врач Кукмарского района, беру персональную ответственность за каждого привитого человека. Табибның район халкына шулай мөрәҗәгать итүе юктан түгел. Буа, Петряч, Кукмара прививка ясату акрын барган районнарның кызыл исемлегендә. Нәтиҗәсен хәзер күрсәтербез. Кызыл зона тулы, авыл зиратларында яңа хәбәрләр. Направо поедешь, богатому быть. Налево поедешь, женатому быть. А прямо поедешь, убитому быть. Юллар шатындагы киләчәкне юраучы таш әкиятләрдә еш очрый торган символ. Аңа юлыккан кеше алдында һәр вакыт сайлау мөмкинлеге тора. 3 юл, 3 төрле киләчәк. Һәркем үз юлын үзе сайлый. Я исән каласың, я юк. Әлеге сүзләр бүген Татарстанда ачылган вакытлыча госпитальләрнең һәрберсенә туры килер иде. Әле җәй башында гына ябылганнарын да бүген кабат сафка бастырырга туры килә. Бу Кукмара районы үзәк хастаханәсендәге кызыл зонаның икенче блогы. Беренчесе йогышлы авырулар бүлегендә. Әмма авыручылар анда гына сыймау сәбәпле әлеге бинада да вакытлыча госпиталь оештырырга туры килә. Монысы элек неврология бүлеге булган. Шуңа күрә палаталар кислород җитмәүчеләр өчен көйләнмәгән. Әмма вакытлыча госпиталь оештыру сәбәпле һәр палатага менә шушындый кислород линияләре уздырырга туры килгән. Сентябрь ахырында опять җитмәй башлады койкалар. Шушы зур палатамы ачтык менә монда. Зур палата. Бу элек процедурный кабинет. Монда гипслар куялар, уколлар ясыйлар скорыйдан. Ана даже вся кафельно. Коридорга да салабыз инде керек вакытта. Больнийлар бит авыр. Биредә бу шурын юк диярлек. Яшәү белән үлем арасында 60лап кеше ята. Төрле авыру симптомнары белән көн саен 200-гә якын кеше мөрәҗәгать итә. Дистәләбе монда салына. У нас развернут госпиталь инфекционный. Бездә 50 кешелек вакытлыча госпиталь ачылды, әмма анда ятучылар күбрәк, 60лап, тагын 100дән артык кешене өендә дәвалыйбыз. Алар расланган ковид белән түгел, вируслы пневмония белән авырый. Расланганнары 4. Өйдә яттым 5 көн арви дип, теге грипп дип кенә. Нар 5 көннән соң инде ашыйсы килми, ичәсе килми, бернәрсә каласы килми. Яңа соң 30 көндә минем малай белән кыз апкилдәр иде монда. Өйдә Мәхши апаның улы да авыры бала. Вакцина ясатканнармы, юкмы? Юк, ясатмадык, шул бер бездәгән. Үзегез? Менә уйлап атам әле. Әле ясатып чыгарган дип. Уйласы килми бит җаным. Яшьсе килә бит. Бу бит теге елгы 2020 елгы башланып киткән генә пандемия башындагы гына вирус түгел, ул чыннан да хәзер мутировал. Яңадан яңа штаммнары чыга. Һәм дә пациентлар бу яңа штаммнарга каршы чыннан да көрәшү авырайды. Бигрәк тә үкенечле үлем очраклары безнең яшь кешеләр киткәндә. Былтыр кызыл зонада ятучыларны 5-8 көндә аякка бастырып чыгара торган булсалар, быел авыруларны уртача 2 атна дәвалыйлар. Үпкәләре 80-90% ялкынсынган кешеләр дә бар. Икенче тапкыр авыручылар да очрый. Уже 20%.
Бірнейді симптомлар да тіге Истем тыюлар. Вообще бір нәрсе де болмады. Исте бітмеді, тем де бітмеді, температура да болмады, сатурация да әйбет. Қосанда ятып шықтым. Динамика әйбет ие, кітіда все уже шистарып шықты индейме. Анализлар да все идеально иде. Иде бір окна тұрдым. Нормально уже тіріліп барам бетінде. Әйе. И 39-ға менде температура. И все, яңадан инде, міне яңадан келемін. Соң келелер қой бірлері инде. Менен ішеп соң келдім екен. Har bir kishi o'ylaydi, bugun yotam, ertaga может лучше, bugun yotam, ertaga лучше. Yalalar ujular kelar, hallari bitib, kislorodlari уже организмына жетмеше, бүтін ішкі органнарның, как говорится, іштен шыға инде нелері. Әлеге зонадан шығу юлы икеу, е үз аяғың белән, е икенчесе Татарстандағы районнарның һәр авылына диярлек үз канатларын җәергә өлгерде. Сала зиратларында атна сайын яңа каберләр барлыкка килә. Түбән Искыбаш авыл җирлеге 4 авылдан гыйбарәт. Аларда 1000-гә якын кеше яши. Сүзләренә караганда авыручылар күп һәм сентябрь белән август айларында гына да әлеге авылларда 100-гә якын кешене җирләгәннәр. Яшьләр күбесе минем шикелле картлары түгел, менә тагын шоктай кеше авырта. Югарышта да тагы авыручылар бар. Мин үзем дә бик кат авырттым, нигә Күкмәрдә яттым. Коронавирус? Әйе, коронавирус минем. Шушы бер 21 елга чыкканнан соң шушы нидә җирлектә 18 кеше вафат булды дирәсен, шунысы безнең 8 шуның коронавирус дип дигәндә. Меннән авылдан авыртып китәләр дә, больницада яталар да, аннары алып кайтып күмәләр. Инде һәр Biz bilgene 5-6 kişi buldu. 50 tağın bir kişini 3-нче gün апайтып күмделәр. Герче саклану чаралары күрелә диләр. Кибетләргә битлексез кирергә ярамый. Урамда очраган кешеләр дә битлектән. Үлем китемнәрдән соң авылларда вакциналаштыруда активлашкан. Гам-ковид вак ясыйбыз. Менә бүгендә 2 кешелек инде бу. 2 кеше козатып китте бүген иртә белән. Мәдәният тормагында эшлибез. Дом культурада эшлибез. Бөтенебезгә ясаттык. Сез ясаучылар кайсы булса да авырдымы? Авыртмадык. Авыртмадык алай. Бик җайлы кичердек. Бүген Күкмара районында 18 яшьтән өлкән 31 меңнән артык кеше яши. Вакцина шуларның 30%-на гына ясалган. Вакцинага ничек карыйсыз? Авылда ясаталармы вакцина үзегез ясатасыз? Ясатманы минем инде. 80-гә таба бара, мин ясатырга пока куркам шыннап торып та. Мин вакцину ясаттым, потому что мин в сфере обслуживания работаю. Мин үзем вакцинага как бы ышанам инде, но күп кеше ышанмый дип әйтмәкче булам инде. Мин үзем ышанам. Прививаться, я считаю, важно и нужно. Вот кеше аны аңлап беткерми, кешегә җиткерергә надо, информировать население. Прививканың файдасын аңласалар, бәлки авыручылар да була юк зур тизлек белән артмас иде. Ел башында республикада авыручылар саны аена 2-3 мең булса, җәйгә кимегән иде. Әмма соңгы вакыттагы статистика чир йоктыручыларның кабат артуын күрсәтә. Димәк, кабат шул юл чатында каласың, кайсын сайларга. Дөрес дип уйлаганы соңыннан терсәкне тешләргә мәҗбүр итмәсме? Күкмара районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бу атнада президент Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасын укыды. Аның әлбәттә зур бер өлеше пандемия, аның нәтиҗәләре һәм ковид белән көрәшкә багышланган иде. Бу афәтне бары тик күмәк, иммунитет булдырып кына җиңеп була. Вакцинация пандемияга каршы көрәшүнең бердән-бер юлы диде Рөстәм Миңнеханов. Халык моны аңлаган, нәтиҗәдә авыручылары аз булган районнарны да вакциналаштыру начар булганнарын да атады. За ответственный подход к делу хочу отметить медицинских работников глав Актанышского, Новошишменского и Тызинского районов, где привито более 60% взрослого населения. Самые низкие показатели вакцинации в Буинском, Пестрищинском, Купрском районах. Прошу правительства, управление Роспотребнадзора, глав, руководителей предприятий в ежедневном режиме заниматься этим вопросом. Дүшәмбедән кертеләчәк чикләүләр концерт заллары, кино, театрлар эшчәнлегенә дә кагыла. Күпчелегендә сезон сентябрьдә ук ачылды һәм тулы составта эшләр өчен труппа, коллективлар прививканы алдан ук ясата башлады. Айгөл Бәдретдинова төрле яшьтәге сәнгать әһелләре белән аралашып, прививканы ни өчен ясатулары, аны һәм авыруны ничек кичерүләре турында сорашты. Хәләлегез ничек? Аллаһка шөкер. Айдар Фәйзрахмановның пәнчешәмбе иртәсе сыркауханәдә башланды. Татарстанның халык артистына 66 яшь. Антитәнчекләре әле күп булганга Спутник Лайт кадатырга булган. Сакланганны Аллаһ Тәгалә саклаган. Айдар Фәйзрахманов белән бергә ансамбльдәге 8 хезмәттәше дә прививка ясатты. Кемдер Спутник Ви, кемдер Спутник Лайтны сайлый. Тегешир башлаган вакыттарак бит инде әзрәк куркыбрак та тордык вакциналар ясатырга. Хәзер менә статистикаларында карап торабыз бит инде үлүчеләр арасында, чирләүчеләр арасында яшьләр дә күп һәм нигездә барысы да менә шу вакцина ясатмаган кешеләр.
Әлбәттә, мен гаиләдә икән кешенең дә вакциналар ясатылган. Мин генә калган идем инде. Әтиләр, әниләр барсы да ясаттылар. Айдар Файзрахманов җитәкләгән дәүләт фольклор музыкасы ансамблендә коллективның яртысы прививка ясаткан инде. Безгә Россия күләмендә дә чыгарга кирәк. Алай гына да түгел, менә безгә тәкъдим булды хәзер чит илгә, чит җиргә чыгарга. Бу вазгыятьтә коронавирус вакытында безне берәүдән дә чыгармаячак. Шуның өчен әгәр дә инде без телибез икән үзебезнең милли сәнгатебезне, үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны чит илләрдә дә яңгыратырга безгә әлбәттә бу әйбергә әзер булырга тиеш. Син дә шулай сагына калсаң. Театрларда да сезон башланды. Синчурин театрында Рамил белән Сәкинә Минхановлар спектакльгә әзерләнә. Беренче дозасын 8 июньдә ясатканнар. Икенчесен 28 июньдә ясаттык. Ясатканнан соң үзебезне без начар хис итмәдек дип әйтәм. Беренчесендә бөтенләй дә симптомнар булмады. Чигүресез кирәкме ул ясатырга прививка? Мин уйлыйм кирәктер. Кирәктер. Профилактика өчен все-таки. Кешеләр белән аралашасы инде күп итеп. Әйе, безнең шундый бит. Үзегез уйлап карагыз. Бер артист авырый башлады көнендә. Аңа или спектакльләр маштырга кирәк, или аның өчен вод кертергә кирәк. Икенче артистны өстерәп чыгарып, 1-2 сәгатьтә аны әзерләп сәхнәгә чыгарга кирәк. Театр директоры үзе инде 3 тапкыр кадаткан. Бу атнада гына ревакцинация уза. Безнең коллективта һәр җыелыш эпидемиологик вазгыятьне барлаудан башлана ди ул. Театр труппасының 3тән 1 прививкала. Нинди генә менә тарихны күтәреп карагыз. Бөтенесендә вакцинация белән чыкканнар. Һәм менә бигрәк тә шундый кеше күп җыела торган театрда олылар куркып йөрмәсеннәр иде. Иң беренче чиракта алар вакцинация узарга тиеш. Бик каты авырдым, реанимацияларга эләктем. Һәм врачлар әйттеләр, әгәр дә вакцина кабул итмәсәгез, сез инде бу дөньяда булмаска тиеш идегез дип әйттеләр. Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис шок кына исән калдым ди. Коронавирустан вакцинаны ул иҗатташ дуслары белән ел башында ясатып куя. 4 айдан соң авырган кешеләр янында булырга туры килде. Шуңа коронавирус иярде ди. Хатыны җиңел кичерә. Өлкәннәргә бигрәк тә кирәк. Менә минем белән университет хастаханасында өлкәннәр дә яттылар. Алар кайберләре вакцина кабул итмәгәннәр иде. Алар гаҗәеп дәрәҗәдә авыр кичерделәр. Вакцина кабул иткәннәр. Анда мин идем, һәм тагын 1-2 кеше бар иде. Алар чагыштырмача җиңелрәк кичерделәр. Һәм барыбыз да исән калдык. Без бер 30лап кеше бардык. Анда минем иҗатташ дусларым да, Резеда Хияр булды, минем туганнарым, театрдагы коллегаларым бергәләп бардык. Һәм ясатканыбызга бер дә үкенмибез. Венера Ганиева апрель айында эпивак корона кадата. Хәзер салкын тисә дә авыруга бирешмим. Мин моны вакцина нәтиҗәсе дип саныйм ди. Бездә бердәмлек булырга тиеш. Шундый девиз: один за всех и все за одного. Менә шул вакытта гына без бу авыруны җиңәчәкбез. Инде 20 елдан артык врач булып эшли торган якын кешем ул ялварып сорый, Илсия ясатырга кирәк, бик куркыныч бит дип. Ничек инде мин әйтәм, мин аңа ышанмыйм, башкаларга ышанам, бу дөрес хәл түгел. Минем төркемдә дә кешеләр күп, араларында олы кешеләр дә бар. Мин беркемне дә үгетләмим. Һәркемнең үзенең шәхсән эше, ләкин минем концерт директорым һәм минем төркем без барабыз дүшәмбе прививка ясатырга. Эпидемиологик вазгыятькә карап сәнгать әһелләре сакланырга тырыша, тормыш дәвам итәргә тиеш, ә ул туктап тормасын өчен бүген коллектив иммунитет кирәк диләр. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Президент үз юлламасында коронавирус кичергән кешеләрне тернәкләндерү, шифахана санаторийларда өстәмә ял иттерү кирәклеген ассызыклады. С учетом непростой санитарно-эпидемиологической обстановки Министерство здравоохранения необходимо расширить программу углубленной диспансеризации, профилактических осмотров и реабилитации в санаторных учреждениях. Тапшыруны дәвам итәбез. Нәкъ бер атнадан илдә халык санын ала башлыйлар. Республикада аңа әзерлек бара. Бу атнада Татарстан стат әзерлек буенча соңгы мәгълүматны җиткерде, журналистларның сорауларына җавап бирде. Сораулар теманы өйрәнгән саен күбәя. Безнең милләттәшләрне милләт һәм туган тел дигән пунктлар кызыксындыра. Татар дип санасыннар өчен аны ничек дөрес тутырырга соң? Әйтик, туган тел соравында катнаш гаиләдән булган кеше ике телендә туган күрсә, нишләргә? Татарстан стат җитәкчелеге кем дип язасың, барысында саныйлар ди. Гәрчә Росстат вәкиле узган атнада беренче итеп язылган санала дигән иде. Шундый сораулар килеп чыгасын истә тотып, без халык саны алуның милләтебезгә кагылышлы нечкәлекләре турында халык шагыйре Разил Вәлиев белән әңгәмә курдык. Разил Исмәгыйлевич, исәнмесез? Исәнмесез, саумысыз?
Тиздән Россиядә җан исәбен алу башлана. Татарстан стат вәкилләре бюллетендә 40 сорау була дип әйтәләр. Кеше үзенең милләтен, туган телен ничек язса, шулай санаячакбыз диләр. Шулай да бу бүлекләрдә сораулар шактый буталчык. Менә татар булып язылу өчен сорауларга ничек дөрес җавап бирергә киңәшләрегезне бирсәгез иде. Җан исәбен алу бик катлаулы процедура. Анда 40 кына сорау булса да, ул сорауга бит һәрберсенә уйлап җавап бирергә кирәк. Уйлап җавап бирү ни өчен кирәк? Чөнки анда милләте дә языла, анда гаилә хәле дә языла, аның нинди шартларда яши, анда бик күп сораулар, төрле сораулар. Әмма ләкин безнең өчен, милләт вәкилләре өчен, һәрбер милләт кешесе өчен билгеләйдә иң мөһим сорауларның берсе ул да булса, син кайсы милләт вәкиле, һәм синең туган телең нинди. Ни өчен без татар милләте зуррак булсын, күбрәк санлы булсын дип билибез. Чөнки бу социаль шартлар белән дә бәйле. Әгәр дә синең милләтеңнең саны зуррак икән, димәк бу милләт өчен инде шартлар тудырылырга тиеш. Бу милләт вәкилләре таләп итә алалар. Менә без битне шул кадәр миллион, безгә шул кадәр мәдәният сарайлары кирәк, безгә шундый милли оешмалар кирәк, һәм башкалар кирәк. Шундый дәреслекләр кирәк, мәктәпләргә дип әйтәләр. Аннары без бүген көнгә кадәр бит Россиядә сан ягыннан икенче урында торабыз. Бу бик мөһим. Biz аны сөйләгәндә дә бик еш кына кулланабыз. Беренче урында руслар, икенче урында без дип. Чөнки менә соңгы конституциягә соңгы үзгәрешләр киткән вакытта бер яңа төзәтмә барлыкка килде. Ул да булса, кайсы милләт бу дәүләтне оештырган. Анда рус халкы оештырган диделәр, һәм без әйттек, юк, татарның да монда өлеше бар дип. Һәм без әгәр дә инде biz 6 миллион, 7 миллион, 8 миллион икән, без аяк тырап әйтә алабыз. Чыннан безнең тарихыбыз бар, безнең саныбыз бар, без бу илгә читтән килгән халык түгел дип. Милләт өлешенә җиткәч, кайбер кеше татар түгел, мишәр дип язылырга мөмкин. Бу очракта аны татар дип санамаулары да бар. Менә монда нәрсәне истә тотырга кирәк? Бик уйлап эшләргә кирәк бу эшне. Себер татарлары да әйтә, башкалар да әйтә, без Себердә яшибез, без себер татар, әмма ләкин без татар. Без татар булып язылачакбыз дип әйтәләр. Шуннан да татар булып язылу ул бик зур мәртәбә. Милләт өлешен тутырганда, катнаш гаиләләрдә тәрбияләнгән балаларда мин кем дип язылырга дигән сорау туарга мөмкин. Әйтик, әтисе рус, әнисе татар яисә киресенчә булган очракта ул рус сызык аша татар дип күрсәтергә мөмкин. Бу очракта икесе дә исәпкә алыначакмы аның? Ничек? Иң катлаулы мәсьәлә милләт мәсьәләсендә катнаш гаиләләрдә. Шуннан да бер әтисе рус, әнисе татар яисә киресенчә була икән, анда бәхәс яисә төрле фикерләр булырга мөмкин. Монда ни эшләргә? Билгеле, берсе татар дип язык дип әйтергә мөмкин, берсе рус дип язык дип әйтергә мөмкин, берсе рус татар дип, яисә татар рус дип язырга мөмкин. Монда әле катгый карарга килү булмаган моңа кадәр, менә бүгенге көнгә кадәр. Россиянең икътисад министры урынбасары әйтте, кайсы милләт беренче булып язылган, шунысын исәпкә алачакбыз дип. Татар рус дип яза икән, татар язылачак. Әгәр дә рус татар дип яза икән, рус язылачак. Әмма ләкин Татарстан статистика идарәсендә башка төрдә әйттеләр. Бу мәсьәләдә әле төгәл катгый карар булганы юк диделәр. Катнаш гаиләләрдә утырып, киңәшеп, бу мәсьәләдә уртак бер фикергә килерләр дип уйлыйм мин. Без кай вакытта шаяртып әйтеп тә куябыз. Безнең күп милләтле татар халкы дип. Шуннан да без бик күп милләтле, күп төрле һәм киләчәктә шулай булып калырбыз. Әмма ләкин без барыбыз да бер бөек татар халкының уллары, кызлары. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз. Үз юлламасында халык санын алу темасын президент та шитләтеп үтмәде. Задача органов власти и муниципальной власти совместно с общественностью создать все условия для успешного проведения переписи и организации информационно-разъяснительной работы. Бу ялларда илдә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Үз юлламасында президент авыл хезмәткәрләренә рәхмәтен белдерде. Ел авыр килде, әмма авыл хезмәтчәннәре 2 миллион 400 мең тонна ашлык җыеп алды. Билгеле кырлыкка каршы туру мәсьәләләрен мелиорация белән генә хәл итеп бетереп булмаячак. Төп игътибарны авыл хуҗалыгы фәненә бирергә кирәк, диде президент. Культураларның кырлыкка бирешми торган сортларын инновацияле агротехник чаралар булдыру буенча тәкъдимнәр көтәм, диде ул. Татарстан сүз җитештерү буенча Россиядә алда бара. Мамадыш, Әтнә, Саба, Күкмара районнары баш санын арттыруны дәвам итә. Кайберләре киметә. Шүпрәле, Югарыслан, Баулы, Спаста фермалар төзү буенча бер генә проектта юк. Монда районнарга министрлык белән берлектә баш санын арттыру буенча план булдырырга кушты Рөстәм Миңнеханов. Иң мөһим бурыч республика халкын азык-төлек белән тәэмин итү. Весной мы столкнулись с резким ростом цен на сезонные овощи. Чтобы избежать таких ситуаций в дальнейшем, необходимо не только увеличить объем посадки овощей, но и сформировать соответствующую инфраструктуру по переработке
и хранению продукции, а также активно взаимодействовать с населением по выкупу излишней сельхозпродукции. Ауыл хуҗалыгы елы шушы бәйрәм белән тәмамланса да, республика кырларында эш дәвам итә әле. Җир кешесе, аның уйлары, яңа ел уңышына нигез салу мәшәкатьләре. Алия Хәйретдинова репортажында. Кама Тамагы районы кырларында көнбагыш суктыралар. Төннәрен кырау төшү сәбәпле җир нык-дымлана, иртәнге якта эш тоткарлана. 30 ел буе комбайнчы булып эшләгән Радик Гафаров мондый яңгырлы язны, эссе җәйне, тотрыксыз көзне хәтерләми. Машарап булды инде, кыры булгачтан угырдылар, синдилар әзрәк булды инде. Һава торышына карый ярый инде, ярый. Республикада иң яхшы уртача күрсәткечләрнең берсе аларда. Кама Тамагындагы бу хуҗалыкта будай гектарыннан 20 центнер тирәсе чыга, арпа 22, рапс белән көнбагыш 13. Без аның өлгергәнен менә шулай иттереп корзинкасыннан аерып карый алабыз. Менә шулай иттереп инде бөтенләй өлгергәненә ышанып бетәр өчен без аны влагомер белән тикшереп карый алабыз. Һава торышы үзгәрмәсә, көнбагышны 5 көн эчендә суктырып бетерергә уйлыйлар, әмма моның белән дә кыр эшләре бетмәячәк. Без күбрәк җирләрне эшкәртеп калырга тырышабыз. Эшкәртелгән кырлар кар суларын күбрәк туплап кала дип ышанабыз инде үзебезчә. Булдырылганча бөтен агрооперацияларны эшлибез. Мы с вами находимся вот на этом поле. На следующий год у нас здесь будет пшеница яровая. Алдагы елда кыры килсә дип, хуҗалыкта игътибарны фән һәм инновацияле технологияләргә юнәлтәләр. Кайсы кырда нәрсә чәчелгән, нинди ашлама белән тукландырылган, дым ничек саклана, булар барысы да махсус программадан күренә. У нас очень большое внимание уделяется цифровизации от этой сельской. Кәрәзле телефонга сыйган бер программада барлык басуларның картасы, аларда нинди культура чәчелүе, ел дәвамында нинди кыр эшләре үткәрелүе күрсәтелә. Шулай ук һәр техника GPS маяклар белән җиһазландырылган. Шул рәвешле трактор яисә комбайн узган юл туктап торган вакытын карап була. Татарстанда 148 мең гектар җирдә көнбагыш үсә, шуның яртысыннан артыгын сукканнар инде. Беренчеләрдән булып бу эшне Сарман, Чистай, Әлмәт, Питрәш районнары тәмамлаган. Бүген көненә 7 мең гектар җир эшкәртелә. Уртача уңыш 16 центнер. Актаныш кырлары тынып калган кебек булса да, монда да эшнең кызган чагы. Быелгы бертеклеләр уңышы гектарыннан уртача 17 центнер. Игеннәрнең гөрләп үсәр чагында монда нибары 35 мм явым төшем теркиләр. Елына карата үзебезнең игенчеләрбез, механизаторларыбыз куйган хезмәтен мин югары бәялим, чөнки әгәр дә алар технологияны сакламасалар, хуҗалык җитәкчеләре, белгечләребез, әгәр дә тиешенчә механизаторларыбыз тарафыннан хезмәт куелмаса, әле без бөтенләй ярык тагырак алдында калырык. Биек тау кырларында да кояш байыганчы техника тавышы тынмый. Монда яңа технология кулланып бәрәңге алалар. 4 техника өчен 2 комбайн белән 1 трактор башкара. Алдагы ел белән чагыштырганда быел бәрәңге уңышы 40% кимеде ди Саватех хуҗалыгы җитәкчесе. Шул рәвешле икенче икмәкнең бәясе дә 3 тапкырга арткан. Узган ел 9 сум булса, быел 30. Устойчивая аномальная жара. Аномаль эсселек сәбәпле корткычлар һәм авырулар барлыкка килде. Алар белән быел бик нык көрәштек. Туфрак та коры иде. Су сибуны 3 тапкырга арттырдык. Уже нормы полива до 250 до 300 мм. Бертекле культураларның уңышы 60% кимегән. Киләсе елга мондый югалтулар булмасын өчен көзге кыр эшләрен арттырырга булганнар. Вот основная проблема этого года это то, что мы сеяли в сухую почву. Бу елның төп проблемасы көзге чәчү вакытында туфрак коры иде. Явым төшем аз булганга җир өслеге катты. Без 5 миллион ярым урлык чәчсәк, шуның нибары 2 миллион ярымы гына чыкты. Калганнары җирне бәреп чыга алмый. Хәзер безнең тракторларга тырмалау аппараты куелган. Чыкмый калган урлыкларны буш коткарыр дип өметләнәбез. Мучаются и не могут зайти. Быел Татарстан игенчеләре 2 миллион ярым тонна ашлык әзерләде. 1 миллион тонна шикәр чигендереп, бәрәңге һәм башка яшелчәләр. Игенче агроном галимнәрнең тырышлыгы кирмәсә, бәлки моның кадәр үк булмаста иде. Кадерле дуслар, барыгызда якынлашып килүче һөнәри бәйрәмегез авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнгате хезмәткәрлек көне белән котлыйм. Исәнлек, саулык, эшләрегез авыр, аңа карамастан тырышып эшлисез. Тырышлык республиканың Россия төбәкләре арасында сөт буенча алдынгы урынын саклап килә. Татарстан күпчелектер азык-төлек белән үзен тулысынча тәэмин итә. Ел җиңел булмады. Шулай да республика халкын азык-төлек белән тәэмин итү өчен күп тырышлык куелды. Инде хәзер киләсе уңышы өчен көрәш бара. Барыгызга да ныклы сәламәтлек, тормышыгызда иминлек, шатлык, куанычлар телим. Бәйрәм белән барыгызны.
Кырылык бездә 10 елдан соң кабатланды, әмма фән технологияләр алга китү сәбәпле аның зыянын бермә-бер кимет алдылар. 2022 ел нинди булыр? Фаразлар юк, әмма тотрыксыз һава торышына игенчеләр яңа алымнар белән җавап кайтарырга әзер. Алия Хайретдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Узып баручы атнаның безнең репортажларга кермәгән, әмма игътибарга лаек һәм гаҗәпләндерердә яңалыклары кадакта. Исәнмесез, Кытайда элек бер генә бала тудырырга рөхсәт ителә иде. Икенче балаң тудымы — штраф. Жириновский Россиядә дә шундый тәртип кертмәкче була бугай. Бер гаиләгә бер бала. Әле анысы да һәр гаиләгә түгел ди. Мой, как бы вот такой политический завет всем: один ребенок в семье, и не в каждой. ЛДПР юл башчысы ниндидер икътисади сәбәпләрне күз алдында тота дип уйлыйсызмы? Һич юк. Сәбәп бик гади. Авыр икән бит бала тудыру. Жириновский 75 яшенә җиткәч шуны аңлаган. Я говорю о том, что это очень тяжело. Я не понимал, что такое для женщины родить ребенок. Я смотрел на женщину как магазин. Ну, пошел, купил что-то в магазине. Ну, пошла, родила в родильный дом. Это же страшная мука. Егетләр, әгәр хатыныгыз кибеткә киттем дип өйдән чыгып бара икән, сак булыгыз. Вольфович сүзен истә тотыгыз. Ну, пошел, купил что-то в магазине. Ну, пошла, родила в родильный дом. Рус телендә Потёмкинские деревни дигән төшенчә бар. Фразеологизмга әйләнгән бу сүз тезмәнең тарихын беләсездер. Әби патша узасы юлда Потёмкин атлы князь күз буяу өчен ялган авыллар ясап куйган имеш. Безнең заманның да бар Потёмкин авыллары, алар күпкә заманча, югары технологияле. Менә күрегез, Сургут бу. Инвалидларга ярдәм итү өчен кибет хезмәткәрен чакырту тимәсе. Тик кәгазь кисәге генә. Бер нинди дә тимә юк монда. Күрмәүчеләр өчен кабартып торган Брайль шрифты да бар. Тик анысы да рәсемдә генә кабарып тормый. Бу хәлләрне күрсә, Потёмкинда, әби патша да әйләнеп ятарлар иде. Мондай уйлап табулар өчен һичшиксез Потёмкин премиясе булдырырга кирәк. Звезду Александру Васильевичу. Әлмә такталардагы хаталар турында еш сөйлибез. Әмма мондай шедеврны әле күргән юк иде. Кукмарадагы улица Степана Разина дигәнне Дала Разина урамы дип тәрҗемә иткәннәр. Хакимияттәгеләр без куймадык, үзләре куйган диләр. Баксаң, моны бишара электрон сүзлек шулай тәрҗемә итеп бирә икән. Үзем тикшереп карадым. Девушка, чувиха, girl. О, yes, girl. Социаль шелтәрдә мондай гениаль тәрҗемәдән бер кат шаркылдап көлгәч, күптә үтмәде, элмә тактаны төзәтеп куйганнар. Анысы өчен афәрин. Шулай да сорау калды. Дала Разина дигәндә далада яшәүче Разина турында сүз бара идеме? Әллә Разина кемгәдер, нәрсәнедер даламы? Моны белмичә ничек тынычланырга инде хәзер? Этому дала. Этому дала. А этому не дала. Бүгенге тапшыру тәмам. Үзегезне саклап йөрегез. Эфирда бер атнадан очрашырбыз.